иң яраткан китапларымның берсе Рәйсәнә башкорт кызы менән татар егетенең мәхәббәте турасында. Икенче китабым минем иң яратканым язмышлардан юктыр узмышлар. Монда татарлар, башкортларның язмышлары сыя. Гаҗәеп китап дип әйтәләр инде буларны. Менә хәзерге сугыш вакыты турасында минем бу китапларым. Ул сәләтне мин бәләкәйдә беләдер инде. Уйлап чыгарга ярата торган идем. Яшәү девизимы мин бирешмәскә. Суда йөзгән балык кебек рәхәтләнеп яшәргә. Шыбырткаем, сердәш булаякчы. Яннарыңа көндә килермен. Туган тугайыма кайткан чакта, орлыгыңда шунда сигермен.